أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Инде Аллаһ Тәгалә көннәребезне дә һәрдаим бу дөньяга килгәннән соң һәр адым белән, һәр сулышыбыз белән вакытыбыз алга бара. Ел артыннан ел үтә, ай артыннан ай үтә. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәр көнне ва кулли яумин хуа фи шәън ди Коръәни Кәримдә. Аллаһ Субхану ва Тәгалә бер вакытта да тик тормый, ягъни сезгә рәхмәтен күрсәтүдә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә менә шушындый мөбарәк булган вакытларны биргән, мөбарәк булган халәтләрне биргән. Аллаһга шөкер дип әйтәбез, Адәм галәйһиссәламнең нәселеннән булып, Ибраһим галәйһиссәламнең милләтеннән булып, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи өммәтеннән булдык. Аллага шөкер, шушындый рәвештә без адәм баласы буларак, өммәти Мөхәммәдтән буларак, мөэмин мөселман буларак Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кыла алабыз. Һәрбер эшебездә, һәрбер сулышыбызда, адымыбызда, йөрешебездә Аллаһы Тәгаләгә ничек кенә булса да якынаерга тырышабыз. Бөтен мөмкинлекләре белән. Әнә инде өч мөбарәк булган айларны Аллаһ Субхана Тәгалә безгә җиткерде бер-бер артлы. Рәҗәб, Шәгъбан һәм Рамазан. Рәҗәбтә Аллаһ Субхана Тәгаләгә күп хәмд сәнәләр әйттек, Коръәннәр укыдык. Аллаһ Тәгаләгә бик күп-күп шушылай итеп якынаерга тырыштык, күп гыйбадәтләр кылып. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Шәгъбан минем аем ди. Шәгъбан ул минем аем. Шушы вакытта, ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә миңа бер хөрмәт күрсәтте. Рәҗәб ае үзенең ае булса, Шәгъбанны миңа бер хөрмәт рәвешендә бирде, Рамазанны мөэмин мөселманнарга хөрмәт өчен биргән кебек. Һәм әнә Коръәни Кәримдә Аллаһ Субхана Тәгалә күрсәтә, шушы бер Шәгъбанның нәкъ уртасында Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер безгә җибәрелә торган рәхмәт вакыты бар, бәраәт дигән вакыты бар. Бәраәт кичәсе дибез. Нәкъ унбишенче көненең кичәсендә ди. Шушы мәсьәләдә Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Субхана Тәгалә Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим Инна анзалнаху фи ләйләтин мубаракатин Инна кунна мунзилин ди. Без аны хакыйкый рәвештә бер мөбарәк булган кичәдә иңдердек. Бу дөнья күгенә ди. Без шушы Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, рәхмәтен иң рәхмәтне иңдерүчебез ди. Фиһа юфраку куллу әмрин хаким. Ул төндә, ул кичәдә бөтен нәрсәне Аллаһ Субхана Тәгалә хикмәтле бер әмерләрен, боерыкларын җиткерә һәм аерып куя, билгеләп куя. Бәраәт тә, мәсәлән, Синең бәхетсезлегеңнән, синең начар, яман булган тәкъдиреңнән, синең булган бөтен гөнаһларыңнан, бөтен җинаятьләреңнән чистарынды, алып, аерып куелды дигән мәгънәне аңлата. Ягъни синең гөнаһларың булса, шушы бәраәттә Аллаһ Субхана Тәгалә бәраәт кыла, сине аерып куя шушы җинаятьләреңнән, шушы синең гөнаһларыңнан, кимчелекләреңнән аерып куя дигән сүз. Шуңа инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, ул кичне, Шәгъбанның шушы уртасындагы булган кичне, Бәраат кичәсен хәерлесе белән каршы алыгыз ди. Чөнки Шәгъбан үзе Пәйгамбәрбез саллаллаһу ае булганга күрә, без инде бер туктаусыз салават шәрифләр әйтәбез. Салават шәрифләрне ни өчен әйтәбез? Чөнки кем миңа күп иттереп салават шәрифләр әйт дисә, мин аңа шәфәгатьче булып Чыгам, ди Аллаһ, э, Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Мин аңа шәфәгатьче булам, ди. Шәфәгать кылам. Шәфәгать ни өчен кирәксең дигәндә, шәфәгать шуның өчен кирәк ки, без барыбыз да кимчелекле, без барыбыз да гөнаһлы. Аллаһ Тәгалә каршында бер шәфәгатьче, ходатай кирәк. Я Раббым дип әйтер өчен. Ул бит минем өммәтемнән иде. Ул бит минем сөннәтемне тотты. Ул һәрдаим миңа салаватлар әйтте, ягъни синнән салават җиткерүне истәде, теләде. Ягъни шушы мәсьәләдә йөрде. Миңа сәламнәрен җиткереп торды, ул миңа җабышкан иде. Мин синең хәбибең, я Раббым. Ул да минем өммәтемнән булгач, син бит әйттең, өммәти Мөхәммәдне мәңге дә тәмугка калдырмам, хәтта гөнаһлы булган мөэмин мөселманнарны да тәмугтан коткарырмын, ди. Җәннәт белән шатландыра. Хәтта бик каты кабахәт дәрәҗәдә гөнаһ булса да, тәмугка керсә дә, анда калдырмый Аллаһ Субхана Тәгалә, бераз газаплаганнан соң чыгара. Шуның кебек Шәгъбан аеның беренче яртысында шушы 15 15 кичәсе җиткәнчә кадәре күбрәк иттереп ураза тотыгыз ди. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу бу Шәгъбан аенда бик каты күп ураза тотты. Ул инде Рәҗәптә дә һәм Шәгъбанда да шушылай ураза тотып Рамазанга керә торган иде. Ләкин ни өчен Шәгъбанның беренче 15 көнендә күбрәк ураза тотыгыз дип әйтүе, аннан соң икенче яртысында азрак тотыгыз ди, Рамазанга зәгыйфьләнмәс өчен. Көчсезләнмәс өчен ди. Шуңа күрә бу алдагы 15 көннәрендә тотырга тырышыгыз. Күп иттереп гыйбадәт. Төннәрен уяу торыгыз, көндезләрен уразада торыгыз ди. Ягъни булдыра алсагыз. Бу мөмкинлеге булган, көче куәте җиткән, кодрәте җиткән, ягъни шушындый кешеләргә. Әгәр дә ул яки авыру, яки шушындый зәгыйфьлек, көчсезлек галәмәте бар икән, Оллык белән, ниндидер башка саулык сәламәтлеге белән яки башка төрле өлгерәлмәгән, өлгермәгән, пешеп җитмәгән бернинди куркыныч юк. Чөнки бу нәфил ураза. Ләкин әгәр дә тотасыз икән, шушы алдагы вакытларын тотыгыз. Әмма инде төнен, кичәсен, 15 кичәсен бәраәтне ураза белән каршы алыгыз ди. Иллә мәгәр ул, мәсәлән, шушы җомга көнгә туры килмәсә нәфил, мәсәлән. Әгәр дә инде ул яки шимбә көнгә без сакланабыз. Шимбә көнне дә без теге нигә эләкмик дип инде. Башкаларның уразаларына эләкмик, башкаларга охшаш булмыйк дип. Әгәр дә шушынарга туры китереп каршы аласыз икән, Аллаһ Субхана Тәгаләнең хөрмәтендә булырсыз ди. Хөрмәтендә. Һәрбер шушы айны без кулланабыз, Аллаһ Тәгалә безгә хөрмәт күрсәтсен өчен. Аллаһ Тәгалә хөрмәт күрсәтмәсә, без башка беркемнән дә хөрмәт таба алмаячакбыз. Адәм баласыннан хөрмәт күрсәк, кемдер безне хөрмәтли торган булса, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең хөрмәтен көтмәсәк без, кешенең игътибарын көтә торган булсак, кеше кайчан да булса үлә ул. Мәңге хөрмәткә лаек булырга тиешбез бит без. Мәңге хөрмәткә лаек булыр өчен мәңге бар булган һәм бар булган бердәнбернең шушы назарына, аның хөрмәтенә лаек булырга тырышырга тиешбез. Ул да булса Аллаһ Тәгалә генә, башка юк андый. Адәм балаларыннан да, җеннәрдән дә юк, хайваннардан да, потлардан да юк. Бөтен нәрсә куллу ман галәйһа фан. Бөтен нәрсә үтеп китүче бу дөньяда. Бу дөнья ул шундый, бүген бер төрле, иртәгә икенче төрле, кичә кар җауды, аннан соң яңгыр җавып китте, аннан соң салкын булды, бүген кояш чыкты, аннан соң кыздыра башлады. Әле генә курткалардан җөридерик, инде без хәзер Аллага шөкер әнә күлмәккә күчәбез. Шундый рәвештә, ягъни и аннан соң иртәгәсен тагын кофайкалар киябез, тагын туннар киябез, тагын киез итекләр киябез, тагын кар җава. Шуның кебек. Көн артыннан көн үтә. Без шушы вакытларны хөрмәтен, Аллаһ Субхана Тәгаләнең хөрмәтле бер назарын, бер карашын үзебезгә җәлеп итеп калырга тиешбез. Аның хөрмәтле бакышын, назарын, карашын дип әйтик инде. Шушы хөрмәтле булган карашын үзебезгә җәлеп итәр өчен, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә кемне сөя, без дә шуны сөяргә тиешбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Хәбибуллаһ дип әйтте исә, Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмне, без Аллаһ Тәгаләнең аның сөеклесе икәнлекне күрәбез. Пәйгамбәрләр арасында да иң сөекле. Бөтен дөньядагы кешеләр арасында да иң сөекле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуңа күрә без анарга җабышабыз, аны без дә яратабыз, без дә сөябез. Анарга мәхәббәт тотабыз. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә әнә кем минем дустым белән булды исә, кем минем сөеклем белән булды исә, ул да минем сөеклем булды ди. Кем минем дошманым белән булды исә, ул да минем дошманым булды ди. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва аны анда кисәтә. Аллаһ Тәгаләнең дуслары белән бер булыгыз. Аллаһ Тәгаләнең дошманнарыннан ерак торыгыз ди. Әл-хуббу лиллаһ вәл бугду лиллаһ. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен әнә ярату, Аллаһ Тәгаләнең дошманнарын Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дошман тоту. Шуңа күрә бу Шәгъбан аенда да без күп тапкырлар салаватлар әйтәбез, булдыра алганча. Карамыйбыз ниндидер ахмакларның, наданнарның, ислам диненең дошманнарының намаз укып йөргән булып та исманның, ислам диненең дошманнары булган, салават әйтү бидгать, тегеләй бидгать, болай бидгать дигән бундый дошманнар, шайтан гаскәренең сүзләренә карамыйбыз. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу ул Аллаһ Тәгаләнең ләүләк, ләүләк, ма халактул әфләк дигән төшенчәсенә туры килгән. Ва ма арсалнака илля рахматан лил галәмин дигән әнә сүзләренә туры килгән. Син булмасаң, я Мөхәммәд, бу фәләкләрне яратмаган булыр идек бу дөньяларны дигән Аллаһ Тәгаләнең кудси хәдисендә. Шулай ук Коръән аятендә дә рәхмәт буларак җибәрдек. Галәмнәрне бар кылдык та, аннан соң шуны рәхмәт буларак җибәрдек сине шушы галәмнәргә, 18 мең галәмгә ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Шуларны без истә тотабыз да, күп иттереп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи кылган сөннәтенә җабышабыз, сөннәтенә җабышыр өчен аларга салаватлар, сәламнәр әйтәбез. Бигрәк тә Шагбан аенда. Чөнки Шагбан минем аем диде. Шагбан Пәйгамбәрбез саллаллаһу ае булгач, салават ае, сәламнәр ае, ураза ае, нәфил уразалары, Коръән ае. Кайберләр әйтәләр, салават әйткәнчә Коръән укы диләр. Укыйбыз без Коръәнне дә калдырганыбыз юк. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһуга шөкер. Һәр даим хәтем итеп торабыз, Аллаһуга шөкер. Һәрберебез. Кем күпме булдыра ала, Аллаһуга шөкер, аны үтибез. Кемдер Коръәнне чыга ала икән, чыга алмый икән, хәтем иттереп хәтта бер Әлхәм өч кул Алла белән булса да, Аллаһ Тәгаләнең Расуле безгә шатландырган рәвештә хөрмәтен алырга тырыша Коръәннең. Ансын да эшлибез, намазларыбызны да калдырмыйбыз. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи хөрмәт күрсәтәбез, чөнки Аллаһ Тәгаләнең хөрмәтен җәлеп итмәкче булабыз үзебезгә. Аның сөннәтенә җабышабыз. Бәраәт кичәсенә килгәндә, Бәраәт 15 кичәсенә кергән вакытта, 15 көненең кичәсенә, 14 көненнән 15 Шагбанга күчкән вакытта кичәсенә керәбез. Әнә ул вакытта Аллаһ Субхану ва Тәгалә ди, Инна анзалнаху фи ләйләтил мубаракатин. Ягъни шушы мөбарәк булган ләйләдә, шушы мөбарәк булган кичәдә Аллаһ Субхану ва Тәгалә фиһа юфраку куллу әмрин хаким ди әнә Коръән аяты. Ул вакытта бөтен бөтен нәрсәләр аерылып куеп, начарлык булса да сиңа изгелек иттереп билгеләнә. Ягъни начарлыгыңны гафу итсәң, гафу үтенсәң, Аллаһ Тәгалә гафу итеп, изгелек иттереп билгели. Нәрсә ди? Ул төнне Аллаһ Субхану ва Тәгалә дөнья күгенә якыная. Ягъни дөнья Аллаһның рәхмәте дөнья күгенә иңә. Нәрсә дигән сүз? Синең гафу үтенүең Аллаһ Тәгаләгә тагын да якын була, синең тәүбәләреңне кабул итүе Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан тагын да якын була. Шәгъбанында, Бәраәт кичәләрендә. Ул вакытта шушы көнне, шул вакытта Аллаһ Субхана Тәгалә әйтер ди, Әй, фәрештәләр, аваз салыгыз, гафу үтенергә теләүчеләр бармы? Гафу итәм, бөтен гөнаһларын гафу итәм, дип аваз салыр ди. Берәр рәхмәтем, ризык сораучылар бармы? Ризыкка мохтаҗлар бармы? Ризыгымны киңәйтәм, шул кешеләргә сорасыннар шушы кичәдә, дип әйтер ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Шуннан соң авырулар бармы? Шифа сорасыннар, шифа бирәм бу кичәдә дип әйтелде. Аллаһ субхана тәгалә. Әнә шуңа күрә без дә Бәраәт кичәсендә нишлибез? Ясинны укып, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез, өч тапкыр дога кылабыз. Гомер озынлыгы өчен, ризык киңлеге өчен, сау-сәламәт булуыбыз өчен һәм я Раббым, мәхлукларыңның кулына калдырма, я Раббым дип дога кылабыз. Үзеңнең генә сиңа тәвәккәлләдек, синнән генә ярдәм эстибез, сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Синең шушы бар кылган мәхлукларыңа калдырма, я Раббым, дибез. Кеше кулына калдырма, татарча әйткәндә. Кеше кулына калмасак идек дип. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә генә бар дип. Шуның кадәр без Аллаһ Тәгаләне хөрмәт белән каршылыйбыз. Әгәр дә инде бер кеше монарга каршы чыга икән, бу нинди нәрсә, булмаган нәрсә дип әйтә икән, ничек булмаган? Коръән уку булган. Салават, инналлаһ ва малаикатуху юсаллуна аля наби. Аллаһ Тәгалә үзе дә, фәрештәләр дә бертуктаусыз салаватта. Безгә дә әмер боерык кылыла салават әйтү, салават әйтәбез. Шулай ук инде Аллаһ Субхана Тәгаләгә догалар кылабыз, нәфелләр, төне буе нәфел укып чыгабыз, көне буе ураза тотабыз. Бу нәрсә? Диннән түгелмени? Бу бит үзе дин бит инде. Шушы ислам дине, шушыларга каршы чыгучыларны һаман кисәтеп торырбыз, һаман әйтә, әйтеп торабыз, аларга һаман җиткереп торабыз. Юк юлда йөрмәгез дибез. Дингә каршы чыкмагыз дибез. Дингә каршы кем генә чыкмады? Бабаларыбызны чукындырып авылы-авылы белән боз астына кереп киттеләр бәкегә. Чукындыры, чукынмастан. Шулай ук инде кистеләр, астылар, җандырдылар. Ул әнә хәзер геноцидлар турында сөйлиләр, безнең халык күргәнне, безнең халыкны бик күп, бик күп юкка чыгарганнар. Инде без яшәдек әллә нинди зөлем астында безнең халык яшәде. Нинди авырлыклар астында яшәде. Чукындыруны да күрде, коммунизмны да күрде, башкасын да күрде. Инде бүген хәзер дин арасы, дин исеменнән кереп, теге сарык тиресе бөркәнгән бүреләр дә килеп чыкты дин эчендә. Аларын да күрәбез, ләкин Юридуна ән ютфия нураллаһи би әфваһихим. Алар шушы пычрак авызлары белән Исламның нурын сүндермәкче булалар. Валлаһу мутимма нураху вәләү кәрихәл кәфирун. Аллаһ Тәгалә шушы нурын дәвам итә. Бирешмәде безнең халык. Мөмин мөселман, әһле сөннә вәл җәмәгать бирешмәде. Пәйгамбәрбез Пәйгамбәрбез галәйһиссалату вәссәламнан ничек алган, шушы көнгә кадәр безнең дәвам итә. Кем генә булмасын. Ислам динен бетерә алмаячаклар, ислам дине үзенең кыямәткәчә кадәр җәелүен, алга баруын дәвам итәчәк, чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең химаясендә, яклавында һәм шулай ук мөселманнар да, хакыйкый мөэмин мөселманнар, әһле сөннә вәл җәмәгатьтә булган, дүрт мәзһәбтә булган мөэмин мөселманнарны Аллаһ Субхана Тәгалә һич тә ташламас, ташламый да, күрәбез дә. Тарих буенча күрәбез. Иншалла, тагын да күрәчәкбез. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә хәер-ихсан насыйп итеп, сирател-мөстәкыймнан аерылмыйча, Аллаһ Тәгаләнең шушы юлында булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дунья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.